Менә мондагы килгән һәрбер гаилә ул үзенең авылының тоткасы. Алар анда үзләренең бәйрәмнәрен үткәрәләр. Алар бөтен туган-тумачаларны шул йортта җыялар. Алар аларны бөтенесен дә үзләренең һәрбер милли гореф-гадәтен бер-берсенә тапшырып, балаларына тапшырып, һәм инде безнең Россиянең теге тоткарлык терәге именно шул гаиләләр дип уйлыйм, һәм алар бүген сәхнәдә чыгыш ясый. Әти нәселе буенча инде, әти ягы буенча шәҗәрәбезне ясадык. Анда меңнән артык кеше. Менә миңа 12 буын бабама хәтлек төшеп җитәргә насыйп булды. Әле алга таба эзләнүшләр бара. Күгәрченнәр бодайда, очып бара, очып кайта. Күгәрченнәр бодайдан бергә бергә яшәүләрне без сорыйбыз Ходайдан. Безгә нәкъ менә яңа буынны тәрбияләү өчен, үзебезнең дөрес кыйблабыздан бару өчен, аларның яшәү образы безнең өчен матур үрнәк. Һәм иң өметлесе, иң яхшысы шул әле, безнең андый гаиләләребез күп.